Әйләнә тирәдә тирән шыҡырлар, бийек ҡыялар, танклар шулар арасында йөрөй, бер-берсенә һөжүм итәләр, кискен көрәш бара. Бу танклар донъясында дип аталучы виртуаль уйын. Командалар белән уйный торган компьютерлар ярышында Россия вәкилләре генә ҡатнаша. Сәхнәдә ике команда тора, ярыш мәйданы зур экран, һәр яҡта йөрөшәр спортчы. Олар арасында Ҡазан егете Кирилл Мишутин да бар. Ярыш хуҗасы булараҡ чығыш ясау яуаплылыҡны арттыра ди. Утырып уйный торған ярыш булса да физик яҡтан да әзерләнгәннәр. Половина больше половины команды ходила в спортзал. Күн сайын 6-шар сәгать компьютер артында утырып күнекмәләр ясыйдык. Аннан спортзалына барып мускулларны нығыттық. Командадағы егетләр төрлі шәһәрләрдән. Айырма шунда гына олар кунакханәләрдә торалар. Шәһәр белән танышалар. Ә мин Казаннан булгач үз фатирымда яшим. Танклар дөньясында дип аталучы ярыш киберспортта чагыштырмача яңа уен. Анда катнашучылар өчен киләчәк уеннары беренче зур сынау. Катнашучылар Санкт-Петербург, Архангельск, Луганск һәм башка шәһәрләрдән килгән. Мондай зур дәрәҗәдәге ярышта катнашканыбыз юк иде әле. Бу безнең өчен дә яңалык. Танклар дөньясы уены 2010 елда Россиядә барлыкка килгән. Хәзер ул бөтен дөньяга киң таралган. 2018 елда аның белән 160 миллион кеше мавыгуы билгеле. IT-паркта зал шыгрым тулы, тамашачылар эштән, укудан сорап килгән. Танклар ярышын футбол, хоккей кебек үз итүчеләр дә шактый. Экрандагы һөҗүм уңышлы голга тиң. Как футбол, только с танками. Футбол кебек кызыклы, тик монда танклар йөри. Гаилә белән килеп ял итү өчен искиткеч мөмкинлек. Минем үз гомеремдә мондый зур кибер спорт ярышын күзәткәнем юк иде әле. Я попросил своего папу приехать сюда, потому что я очень сильно хотел попасть на эти игры. Потому что здесь очень интересно. Буларак буларак та килдек бит менә вакыт алып да эштән сорап килдек. Безгә бик күңелле, шул хәтле интересно. Что там, прям тыгыны битва танков, та прям бик интересно было, да зур улыма. Потом тяжело было оторвать. Мынамында не тоже VR очки попробовали, тегендә уенны попробовали, но вот браслетки бик охшады безгә. Спортчылар гына түгел, килгән кунаклар да үзләрен танк уеннарында сынап карыйлар. IT-паркта кунаклар өчен менә шундый кызыклы ярышлар оештырганнар. Берәүләр виртуаль уеннарда ярыша, ә икенче берәүләр осталыкларын биюдә күрсәтәләр. Танклар ойынында 8 команда қатнаша, ярыш бар тек виртуаль түрдегіне ұза. Финалға шығушылар фиджитал футбол, баскетбол, яки лазер так түрінді шығыш жасап жеңушіні ашықлай. Турнирдің приз фонды $500,000. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.